Эй, син! Суверенитет ул матур сүз. Әйе, син! 30 жылдан соң Татарстан син бармы? Казанышлары юкка чыккандыр инде. Татарстан автономиялы Совет Социалистик Республикасы Югары Советі. Республиканың күп милләтле халкы язмышы өчен тарихи җаваплылыкны аңлап, Россия Федерациясында һәм Совет Социалистик Республикалар Союзында яшәүче барлык халыкларның суверен хокукларына ихтирам белдереп, Автономиялы республика статусының аның күп милләтле халкының киләчәктә сәяси, экономик, социаль һәм рухи үсеше мәнфәгатьләренә туры килмәвен күрсәтеп үтеп, татар милләтенең республикада яшәүче бөтен халыкларның үз билгеләнүгә булган аерылгысыз хокукын тормышка ашырып, демократик хукукый дәүләт төзергә омтылып, Татарстанның дәүләт суверенитетын игълан итә һәм аны Татарстан Совет Социалистик Республикасы Татарстан Республикасы итеп үзгәртә. Татарстан Республикасы итеп үзгәртә. Татарстан Республикасы итеп үзгәртә. Татарстан территориясындагы җир һәм аның байлыклары, Башка табигый байлыклар һәм башка ресурслар бар дип аның халкының милке булып тора. Татарстан үз территориясында яшәүче барлык гражданнарга Нинди милләттән булуларына, социаль чыгышлары, диннәре, политик инанулары нинди булуга һәм башка аерымлыкларга карамастан, кешегә тигез хокуклар һәм ирек гарантияле. Татарстанда татар һәм рус телләренең дәүләт теле сыйфатында тигез хокуклы кулланылуы, Башка милләтләрнең телләрен саклау һәм үстерү гарантияләнә. Татарстан Конституциясе һәм законнары Татарстанның бөтен территориясендә өстенлекле. Бу декларация аны кабул итү вакытыннан көченә керә. 1990 ел 30 август. Мин аның барлыгы турында әлеге көнгә кадәр ишеткәнем бар иде әлбәттә. Тик шуннан үзем беренче тапкыр күреп укуым. Әйе, бер күз белән. Бер кеше бирмәде, күрсәтмәде, таләп итмәде. Шуңа күрә укыганда кызыксынган булмаганга күрә укымадым. Моны укыганда мин үземне менә монда 90-нчы елларда Ирек мәйданында дәүләт советы каршында кебек хис итәм үземне шуны укыганда. Нидер теге азатлыкка омтылыш, иреккә омтылыш хисе туа миндә. Рус телендә укыганым бар һәм гомумән эштәлеге белән таныш. Әйе, мин рус телендә бу декларацияне укыган идем. тулы белән укыганым юк иде, кызганычка. Татарстанның табигый байлыклар һәм ресурслары турында уйландыра торган пункт, чөнки миңа калса, шуннан да Татарстанның табигый байлыклары Татарстан кешеләренең тормыш сыйфатын арттыру өчен эшләргә тиеш дип уйлыйм мин. Әлегә барысы да алай түгел дип әйтә алам. Татарстан үз байлыкларын үзенә генә калдыра алмый. Ул җир шарына китергә тиеш дип уйлыйм. Шулай ук җир шарыннан да калганнарга да Татарстанга китергә тиеш дип уйлыйм мин. Аңлыйсызмы? Менә бу декларациядә тигез хокуклар турында язганнар, менә шунысы миңа бик якын булды инде. Шуннан да кешенең тигез хокуклары булырга тиеш. Дини яктан да аерылса, калган яклардан да аерылса да, аның барбер хокуклары бер тигез булырга тиеш. Татарстанның байлыгы, җирлеге барысы да халык өчен булырга тиеш дигән. Аның бөтен милке Татарстан халкына гына тиеш дигән өлеше тәэсир итте. Бөтенесе ул бер-бөтен һәм ул шулай эшләргә тиеш, бер нинди өлешләрдә өстен һәм ниндидер өлешләр игътибарсыз калырга тиеш түгел. Тигез хокуклар һәм ирек гарантияле бу документ. Шунысы кыйммәтле. Телгә, мәдәнияткә кагылышлы булган матдәләр дип уйлыйм. Шәхсән үземә минем 3нче пункт тәэсир итте. Безнең Татарстанда 2 тел, рус теле һәм татар теле, һәм алар икесе дә бер тигез булырга тиеш дип саныйм. Декларациядә демократик хокукый дәүләт төзергә омтылып дип язылган шундый сүзләр бар име. Менә һаман да омтылабыз, бәлки 30 ел инде омтылабыз, бәлки тагын безгә 30 ел кирәк булачактыр, бәлки 5 ел гына кирәк булачактыр, белмим, вакыт күрсәтер. Авыр сорау. Аның казанышлары биткәндер дә инде, юк бугай аның казанышлары. Көрәш булганга күрә генә бүгенге көндә миңа калса безнең халыкны, Татарстан халкын һәм республиканы гомумән билгеле бер хөрмәт дигән нәрсә бар безгә. Башка регионнар белән чагыштырып караганда чыннан да Татарстан яхшырак яши дип уйлыйм мин. Мин үзем сизмим аның казанышлары нәрсәдә икәнне. Бәлки ул декларация булмаса да,
Татарстан шулай ук үсер иде. Беренче мәртәбә укыганда, әгәр дә чыннан да шулай булса, әгәр дә чыннан да анда язылган әйберләр чынга ашырылган булса, ул бик көчле документ булыр иде. Һәм бәлки Татарстан бөтенләй башка төрле юнәлештә үсеп киткән булыр иде. Әгәр дә чын менә һәрбер пункттан үтәлеп барган булса. Булай минемчә ул бары тик кәгазьдә генә калган әйбер. Ул вакытта Татарстанның урынын күрсәтергә кирәк булган иде. Бәйсезлек, мөстәкыйльлек ул вакытта иң мөһим булган иде. Үз конституциясы бу, үз законнары бу Татарстан өчен бик зур адымнар. Бу декларациянең без хәзер нәтиҗәләрен күрәбез. Әгәр дә карасак, Россия Федерация ишендә безнең Татарстаныбыз ул бик зур урыннарда тора. Һәм минемчә бу шул 90-нчы елда булган хәрәкәтләрнең нәтиҗәсе. Беренчедән 30 ел элек бер нокта булган һәм бу ноктадан төрле векторлар киткән һәм бу векторларның тууына ниндидер юнәлешләрнең ачылуына бер сәбәп һәм бер башлангыч. Әлбәттә бу горурлык хиссе уята һәм милләт өчен казанышлы. Нәбайтып кешеләр чыгып халык үз талабын әйтә алуы минем өчен ул бик зур горурлык. Алар курыкмыйча чыкканнар, о бит инде минем әтиәннәрем, аның дуслары, мин дә менә әтинең фотографияларында карыйм да, ничектер миңа ул көннәрне мин дә шул урамда булган кебек тоела. Бәлки мин үземне алдымдыр да, бәлки булганмындыр, аны әтидән сорарга кирәк инде. Шуның белән горурланам мин. Алар үз сүзен әйтә алганнар, аларны ишеткәннәр икәннәр. Менә хәзер бит кеше чыга алмый, әйтә алмый үзенең талабын, куркып утыра. Шул ук менә ир-атлар, шул ук хатын-кызлар, ул вакытта чыккан хатын-кызлар, әле исән. Ләкин алар андый ук куют түгел хәзерге вакытта. Туры эфирлар алып барыр идем, чугугле татар кызы төркеменә. Туры эфирлар чыгарыр идем. Бу сорау гел туа башымда. Мин бу вакыйгаларда кайсы җирдә булыр идем. Менә шулай читтән карап узып торучы кешеме, яисә менә бу җәмгыятьнең, бу халыкның уртасында торып азатлык дип кычкыручы кешеме, яисә аларның бернинди лидеры булыр идемме? Минемчә бу сорауга төгәл җавап биреп булмый. Чөнки мин ул замананы күрмәгән кеше, хәзерге заман ул бик нык үзгәргән. Шуңа күрә менә хәзер бу вакыйгалар, шундый вакыйгалар булса, менә алар булса гына мин күрермен, мин кайсы урында булачакмын. Әлбәттә, мин ирек өчен, әлбәттә, мин сүзебез өчен, әлбәттә, мин һәр кешенең карашлары, һәр кешенең ихтиярлары үтәлү өчен җан ата торган кеше. Шуңа күрә читтә тормаячагыма инанам. Казанда шундый көчле берләшкән халык урамга чыкса, үз сүзен әйтер өчен мин шул беренче рәткә басыр идем, рәхәтләнеп. Мин Татарстан ягында берәр нинди сәясәтче булыр идем. Шәхсән үземә килгәндә, мин әлбәттә республикам өчен барында кулымнан килгән булышыр идем, кулымнан килгәнчә ярдәм итәр идем. Мин халык белән булыр идем, бергә мәйданнарга чыгар идем. Минемчә мин шул ук мәйданда, бүгенге без торган мәйданда булыр идем. Һичшиксез, белмим, менә бу процесста кайнау үзенчә ниндидер хисләр уятадыр. Анда шулмыйча, бу процесста булмыйча, аны әйтеп булмый. Без ниндидер хыял гына, хыялый рәвештә генә күз аллый алабыз. Мин үземә ул сорауны бирәм. Еш булмаса да, мин үземә ул сорауны бирәм һәм һаман аңа җавап таба алмыйм. Бәлки гомумән килмәгән дә булыр идем. Күпчелеккә хәзер булган әйбер канәгатьләндерәдер. Хәзер булган халәтебез, Татарстанның халәте. Мин әлбәттә бик күп әйберләрне үзгәртергә теләр идем, ләкин ул бер кеше яки 100 кеше, 1000 кеше кулыннан килә торган әйбер түгелдер. Татар телен укытуны мин мәҗбүр итәр идем. Төшенкелеккә килсә, әлбәттә халык уйлана башлаячак һәм бу митинглар барысы да яңадан кубырга мөмкин. Кеше дөрестән дә үз милләте турында уйлый башларга мөмкин шул вакытта. Хәзерге вакытта менә бер кеше лидерны күрмибез без. Шуңа күрә без кем артыннан барырга, кемне якларга, кемне тыңларга икәнне аңламаган күрә бер кеше чыкмый. Курку хисе артты. Моя хат с краю, тыныч кына миңа тимиләр, минем татар телен белә, минем балаларым татар телен белә, шулда җиткән дип
кеше әкрен генә яшәп ята дип уйлыйм. Шуңа күрә бер кеше чыкмаячак та. Каты итеп кыссалар име халыкны, бәлки чыгарлар. Менә хәзерге вакытта бер кулдан бирәләр, бер кулдан алалар. Син аңламыйсың да, кайсы җирдә авырлыкка килгәнен сизеп тә бетермисең. Син әле генә күтәренергә уйлыйсың, ә сиңа юк, менә полигон бар, мәктәпләр ачыла башлады. Дәшмә дигән кебек булып чыга ул. Yıldan sonra Tatarıstan sen var mı? Bilmeyeyim. Belki vardır, belki senin şahsındır, haldir, kanatlangansındır, güçlü devlet bulup bütün ilgiye, bütün jir şoruna tabangansındır deyip ümit etirge tırışam. Ey sen, ey sen, bir vakitlar men de seni kebek yaş энергиям ташып торган бер углан идем. Үзегезнең нинди халык икәнлегезне онытмагыз, тарихыгыз белән кызыксыныгыз. Телегезне онытмагыз, әгәр дә оныткан булсагыз, игътибар итегез, ниндидер татар телендә язып калдырылган китапларга, документларга. Ирек ниндидер мөстәкыйльлек ул сезнең башыгызда булырга тиеш, кагазда гына түгел. Телегезнең көчен, моңын, матурлыгын тыерлык мөмкинчелек булсын дип аларга да. Мин үзем шундый үгет насихәтләрне бик тыңларга яратмыйм. Шуңа күрә кемгәдер аларны укырга да бик яратмыйм. Ләкин минемчә беренчедән безгә мөстәкыйль үз фикеребезне йөртергә кирәк кешедә. Аннан инде барысы да башлана. Дингә ныклап бәйләнегез, ябышыгыз. Чөнки минемчә татар халкын саклап калган әйбер ул ислам дине. Алар безне битараф иделәр дип уйламасыннар. Без дә хәрәкәтләнәбез, без дә эшлибез, үз көчебездән килгәнчә, булдырганча эшлибез. Һәм киләчәктә аларда да эшләрлек эш һәм башкаларга да тапшырырлык эш булсын иде. Әйтерлек сүз һәм башкаларга да тапшырырлык әйтә торган сүз булсын иде. Үз туган телеңне белү, шуңа омтылу иң дөрес әйберләрнең берсе дип уйлыйм. Belki sen de beni işitirsin, şu ayıp bilmeyen bu sanda hazır tutartın, uyanıp getirsin. Hem eti enine, ebi babaylarına kilip, eydelip bana üret zinhar için tuğan tilini dip eytirsin diye olayım. Dostum, sen nindi ilde, nindi devlette, nindi prezident bilen yaşasan da, Tatar milli canlı bulup kal. Uz halkına hizmet iterge tırış. 30 август Татарстан Республикасы көне һәм декларация кабул ителгән көн. Моның турында онытмагыз. Котлы булсын республика көне бәйрәм белән дуслар. Татарстанның суверенитет көне белән котлыйм. Бердәм булыйк. Татарстанны яклыйк, Татарстанда яшик. Бәйрәм белән дуслар барысында татар теле күбрәк үссен. Безнең Татарстанда ул ике теллекнең үз урынын алсын дип өмет итеп калам. Татарстан көне котлы булсын. Бәйрәм белән.